бик матур бер хәл, чөнки бу көнгә хәтле мин уйлыйм, әле Суксу авылында мондый чара үткәрелмәгән иде, минем белүемчә. Һәм бу беренче тапкыр уза. Тарихта үзләренең исемнәре бераз югалган, онытылган кешеләрне менә бу туган якларында аларны искә алу, минемчә, бу бер дуа булып барады аларга. Чөнки 20нче гасыр башында шундый татар халкы өчен, аларның татар халкының киләчәге яктылыгы өчен шалкын булып килеп кенә ике абыйлы энеле Әхмәтхани һәм Садри Фатыйлар безнең милләт өчен зур бер эш башкарып калдылар. Без беләбез, сез барыгыз да беләсез, татар теле буенча дәреслекләр, парламенттагы эшчәнлекләре белән, китаплары белән. Аннан соң советлар чорында алар исемнәр онытылды. Бу без аларны кем икәнен белмәдек тә. Һәм Мөхәммәд Мәгдиевның бер матур әсәрен исеме буенча кеше китә җыры кала. Кешеләр китте, эшләре аларның тарихта онытылды. Менә хәзер бүгенге көндә туган якларында аларны искә алып, бу инде бер зур вакыйга. Һәм менә 90нчы еллары Совет Союзы таркалганнан соң Татарстанда менә Садри һәм Хади Максудиларның исемнәре әкренләп инде кешеләргә ишетелә башлады. Һәм менә кем аларны беренче булып аларны халыкка җиткерде, без аларны белергә тиешбез. Менә әйтәсем килә, безнең тарих институты, Мәчән исемендәге институтының хәзер мәрхүм Җан Фәридә Гафарова беренчеләрдән булып Садри Максудиның эшчәнлеген өйрәнде. Апасындагы эшчәнлеген парламенттагы аның бөтен хезмәтләрен барлады һәм аның берничә монография язды, фәнни эш яклады. Аннан соң Әхмәтхани Максудиның эшчәнлеген барларга тотынды һәм кызганычка каршы 2006 елда ул вафат булды. Аннан соң аның эшен дәвам итәргә институтның җитәкчелеге миңа бирде һәм мин бик горурланып бу эшне хезмәтне дәвам итәм. Садри Максудиның Төркиядәге эшчәнлеген тикшердем, фәнни хезмәт якладым, һәм бүгенге көндә дә дәвам итәм. Һәм монда басып сөйләргә миңа бик зур горурлык. Мин сезгә бүген телим зур уңышлар һәм киләчәктә менә шулай әкренләп кенә һәрберегездән тамчы гына теге тамчыдан җыла. Күр инде без эшчәнлеге барыбыз бергә эшчәнлеген барласак, карасак, өйрәнсәк, бу бик яхшы бер ни булыр иде. Теге матур бер вакыйга һәр 2 елга бер булса да үткәргән Максудиларның укуларын дип әйтсәк инде матур булыр. Чөнки аларның туган якларында нигезләре калмаган, урамнарында монда өйләре юк, әмма исемнәре тарихта хәтере бар. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә безне чакырганыгыз өчен. Һәм бу укуларыгыз сезнең тагын да зур булып киңәеп, тагын да зур уңышлар белән киләчәктә дә барсын дип әйтәсем килә. Зур рәхмәт сезгә. Инде мин аларның эшчәнлекләреннән аерым тукталмыйм, чөнки сез монда утырган укучылар барыгыз да алар буенча әзерләндегез, карадыгыз дип уйлыйм. Монда мин хәтта карап чыктым милли темалары, хәтта Төркиядәге эшчәнлеге турында да бар монда бу хезмәттә программада. Шуңа күрә мин уйлыйм, инде аны сөйләргә кызык булмас. Шуңа күрә мин бәлки мин берәнди яңа әйбер белермен. Шуңа күрә раз бу теманы алмадым. Мин бар тик менә сезне сәламләргә дип чыктым. Бик зур рәхмәт сезгә, зур уңышлар.